Эфирде яңалыклар вакыты студияда Алсу Нуриева исәнмесез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Соры такси базары. Алабызда бизнесны рәсми алып бармаган кешеләр белән көрәш бара. Если несовершеннолетний младше 16 лет, то ответственность за него несут законные представители, родители или опекуны, которые могут быть привлечены к административной ответственности по статье 5.35 КоАП РФ. Спортчы Олина Захитова энергияны нәтиҗәле кулланучы Актүбәдә кунакта. Очень рада участию Татнефти, компания, которая очень трепетно относится к людям и природе. Авылны тергезү юнәлешендә эш. Мартва Ивановкасы авылына 260 ел. Остались мы где-то 3-4 семьи только остались здесь. В последние годы наши коренные жители возвращаются. Кеше тормышын куркыныч астына куеп шикле хезмәтләр күрсәтәләр. Сүз пассажирларны йөртү рөхсәтсез башкарылгандагы соры такси базары эше турында бара. Әлмәт районында бу күренеш белән актив көрәшәләр. Бизнесны легаль алып бармаган кешеләрне ачыклый торган һәм башка рейдлар даими уза. Чираттагысында безнең төшерү төркеме дә булды. Тулырак алдагы минутларда. Бүген таксистларның күбесе шашкысыз һәм танып белү билгеләре булмаган автомобильләрдә йөри. Һәм бу иң зарарсыз хукук бузулар. Кайберләренең хәтта пассажирлар йөртүгә рөхсәте юк. Әлбәттә, алар рейс алды һәм рейстан соңгы медицина тикшерүләрен узмыйлар. Транспортның техник торышы өчен дә тиешле контрольне үтмиләр. Такси операциясе вакытында юл хәрәкәте куркынычсызлыгы таләпләренә, машина йөртү таныклыгы булуга һәм пассажирлар йөртүгә рөхсәт алуга, хезмәт һәм ял режимын үтәүгә, шулай ук транспортның техник торышына аерым игътибар бирелә дип аңлата Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре. Пассажирлар йөртүгә рөхсәт булуына Россия транспорт министрлыгының махсус базасы ярдәмендә берничә минут эчендә тикшерәләр. Тәртип бозучыларны зур штраф белән җәзалыйлар. Операция башланганнан бирле Әлмәттә барлыгы 30 такси автомобиле тикшерелгән. Юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү өлкәсендә 5 административ хокук бузу теркәлгән. Шулай ук соңгы вакытта балик булмаганнарның мөстәкыйль рәвештә руль артына утыру очраклары ешайды. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре балик булмаган машина йөртүче идарә итү хукукына ия булмаган килеш мопед, скутер, мотоцикл, автомобиль белән идарә иткән өчен 15 000 сумга кадәр штраф каралганын искә төшерәләр. Шул ук вакытта транспорт чарасы махсуслаштырылган стоянкага тоткарлана. Если несовершеннолетний младше 16 лет, то ответственность Әгәр дә бәлек булмаган бала 16 яшьтән кечерәк булса, аның өчен законлы вәкилләре, әтияне яки опекуннар җаваплы була. Алар закон буенча административ җаваплылыкка тартылырга мөмкин. Бу очракта транспорт чарасы шулай ук тоткарлана һәм махсуслаштырылган стоянкага урнаштырыла. Ә бәлек булмаганны үзенә карата профилактик исәпкә куюга кадәр йогынты ясау чаралары күрелә. до постановки на профилактический учет. Шулай ук июль азагында Әлмәт районы буенча Дәүләт автоинспекциясе бүлеге тарафыннан машина йөртүчеләрне масса күләм тикшерү буенча профилактик операция үткәрелде. Әлеге операция барышында 214 машина йөртүче тикшерелгән һәм 8 юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу очрагы ачыкланган. Транспорт чараларын исерек килеш йөртү 1, куркынычсызлык кайышын эләктермичә 6, техник регламент таләпләренә туры килмәгән яктылык үткәрү 1 очрагы теркәлгән. Татарстанда агросәнәгать комплексына 5 ел эчендә 146 миллиард сум акча кертелгән. Әлеге акчалардан турыдан-туры авыл хуҗалыгы тармагына 122 миллиард сум инвестицияләнгән. Инвестицияләр күләме буенча Татарстан Россия Федерациясендә лидерлар рәтендә дип хәбәр итә Татар информ агентлыгы. Бүген Татарстанда 4,5 миллион гектарга якын авыл хуҗалыгы җирләре бар. Шуның 3,3 миллион гектары сөрүлек җирләренә туры килә. Соңгы 3 елда 43 мең баш савым сыерына исәпләнгән 63 яңа комплекс файдалануга тапшырылган. Бу сөт күләмен 340 мең тоннага арттырырга мөмкинлек биргән. Барлыгы исә республика 2 миллион тонна чиген узган. Татарстан үзен терлекчелек продукциясе белән дә тулысынча тәэмин итә. Барлыгы төбәктә 900 мең баш эре мөгезле терлек, 480 мең берәмлектән артык дуңгыз, 320 меңгә якын сарык һәм кәҗә, 20 миллионга якын кош-корт бар.
Олимпия ойыннары жеңушісі һәм Татнефть компаниясы амбассадоры Олина Захитова энергияны нәтижелі қолланушы Ақтөбе жерлігінде болды. Ол бистеде Татнефть ғамәлге ашыра тұрған проектлар белән танышты. Спортчы үшін кең экскурсия үткәрелде. Ақтөбе бистәсе базасында энергияны нәтижелі кулланучы тотрыклы җирлек төзү Татнефть компаниясының җитештерүдә халык өчен уңайлы шәһәр мөхите булдыруда алдынгы биотехнологияләрне кулланучы масштаблы проекты. Татнефть амбассадоры Олина Захитова биогаз җайланмасында булды. Биогаз станциясе яшел энергетика үрнәге буларак кызыклы. Ул хайваннарның тереклек эшчәнлеге калдыкларыннан чыгарыла торган газдан электр энергиясе эшләп чыгара. Олина Захитова шулай ук энергияны нәтижелі кулланучы ягулык салу станциясендә булды. Анда электр энергиясенең бер өлешен җил генераторларыннан алалар. Глава 2 рационально использование природных ресурсов, поскольку это все экология, и эта экология должна и сохраняться, приумножаться, и даваться потом. Җирле биоресурслар яңа экологик продуктлар булдыру өчен эшкәртелә. Мәсәлән, агач йомышкасыннан табигый нефть һәм күмер аналоглары булган био-ойл һәм биочар табалар. Шулай ук агач йомышкасы торак йортларны җылылык белән тәэмин итү өчен каты ягулыклы котельня өчен чимал буларак кулланыла. Также у нас в поселке произошла реконструкция тепловых сетей. То есть изначально старая физически изношенная котельная находилась за городом. С учетом реконструкции мы сократили протяженность тепловых сетей, также сократили тепловые потери. Өлкәннәр бистә файдасына тырышып эшли. Үсеп килүче буында табигатькә сакчыл караш тәрбияләнә. Мәлбагыш авылында нефтьчеләр балалар бакчасына капиталь ремонт ясаган. Авыл мәктәбендә үсемлекләрне микроклонлаштыру буенча биолаборатория җиһазландырылган. Кышын шундый лабораториядә Олина Захитова агач үсентесен клонлаштырган. Бу юлы инде аны туфракка утыртты. Бистә буйлап экскурсия барышында чемпионкага мәллә иҗтимагый мәдәни үзәге төзелешен күрсәттеләр. Ул 3D принтер ярдәмендә бастырылган илдә иң биек бина булачак. Я очень рада участию Татнефть, компания, которая очень трепетно относится к людям и природе. Поэтому большое им за это спасибо. Лина Хасаншина, Ринас Вәлиев, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт компаниясе. Татарстан Республикасы Ауыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы агростартап грантын бирүгә гаризалар алу башлану турында игълан итте. Бу турыда ведомство сайтында хәбәр ителә. Грант кече һәм урта эшкуарлык илкүләм проектының кече һәм урта эшкуарлык субъектлары акселерациясе федераль проекты кысаларында гамәлгә ашырыла. Аризалар һәм документлар агымдагы елның 29 июленнән 28 августына кадәр электрон рәвештә электрон бюджет системасы веб-интерфейсының тиешле экран формуларын тутыру юлы белән түбәндәге сылтама буенча кабул ителә. Авылларның киләчәге бүгенге буынның активлыгыннан тора. Замана кешесе кайчандыр таралган авылларга да җан өрергә сәләтле. Өстәвенә моның өчен төрле дәүләт программалары, грантлар каралган. Күршебез Лениногорск районы Мордва Ивановка авылында да читтә яшәүче якташларның активлыгы саклану ята. Алар ел саен туган нигезләрендә җыелып бәйрәм итеп кенә калмыйлар. Авылларын тергезү юнәлешендә дә эш алып бара. Лениногорск районы Мордва Ивановкасы авылы хакында беренче рәсми мәгълүматлар моннан 260 ел элек теркәлә. Шуңа күрә авылның рәсми тарихы да шул еллардан башлана дип исәпләнә. Кайчандыр авыл шактый зур булган, биредә 250ләп шәхси хуҗалык исәпләнгән. Үз мәктәбе, мәдәният йорты булган. Авыл кешеләре искә алганча, авыл 1961 елда электр энергиясенә тоташтырыла. Тулы көченә эшли торган 2 күмәк хуҗалыгы була авылның. Тик 80нче елларда ул кинәт тарала, авыл халкы калага күченә. Туган нигезләренә эс суына. Деревня была большая, это сейчас она была заброшена, вся заросла бурьяне. Зур авыл ие, аннан ташландык хәлгә килде. Авылның шундый булуына җан әрнеде. Барасы урын булса да китәсе килмәде авылдан. Шунда төпләнеп калаттайдык. Зур авылдан 3-4 гаилә генә яшәп калды. Страшно. Не только страшно, как было больно, что деревня перед моими глазами так кончилась. Уезжать не хотели. Было куда уехать. И квартиру выхлопотали. Вот. Не хотим и все, не уехали. Остались мы где-то 3-4 семьи только остались здесь. Шулай да зур булмаган инеше, куе урманы булган авылның тарту көче бар. Яшь көе чыгып киткән Мордва Ивановкалылар олыгайган көннәрендә кабат кайта башлыйлар. Якыннары күмелгән зиратны тәртипкә салалар. Бөек Ватан сугышында һәлак булучылар истәлеген мәңгеләштергән һәйкәл булдыралар. Ел саен җиңү көне Троицага җыелуны күркәм гадәт итәләр. Быел исә кайчандыр мәдәният клубы булган урында парк ясап, шунда авылның 260 еллыгын бәйрәм итәргә булганнар. Последние годы наши коренные жители
возвращаются. Соңгы елларда авыл халкы туган нигезләренә кайта башлады. Очрашып аралашу урыныбыз юк иде. Без Дәүләт Советы депутаты Ринат Шәфигуллинга мөрәҗәгать иттек. Ул безгә менә шундый мәйданчык ясарга ярдәм итте. Балалар мәйданчыгы да булдырдык. Шафигуллину Ринату Ильдусовичу. Значит, были у него на приеме, и он нам помог, значит, в строительстве вот этого парка и детской площадки. Паркны ивышкы дип атаганнар тирә-ягын тәртипкә салырга авыл халкы бергәләп алынган. Аның ачылышы авылның 260 еллыгына туры килү авылдашлар өчен зур бүләк дип саный авыл активистлары. Шуңа күрә бәйрәмгә үзләре әзерләнгәннәр. Елга кайткан балаларын берләштереп ивышкы исемле ансамбльдә оештырганнар. Кызлар белән концерт программасы әзерләп авылдашларына бүләк иттеләр. Моннан тыш бәйрәмнең төп сәхнәсе Лениногорск шәһәрендә иҗат итүче Рязанка халык фольклор ансамбленә бирелгән иде. Бәйрәмнән тулы репортажны бу шимбә 17 сәгать 30 минутта сельская жизнь тапшыруында карый аласыз. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгілмә шәһәрнең Үзәк мәчете каршында җәй көне балаларның җәйге лагерьлары оештырыла. Монда кызлар һәм малайлар дин турында файдалы белемнәр алып кына калмый. Алар уйныйлар, ял итәләр, мастер-классларда катнашалар. Мәчеттә Айгөл Шәрәфиева булып кайтты. Каникуллар файдалы үтәргә тиеш. Үзәк мәчет каршындагы җәйге лагерьга килгән һәркем шулай дип саный. Биредә хәзерге вакытта 20 кыз бала ял итә. Алар өчен дин дәресләре оештырылган. Дәресләрдә балалар ислам фәннәре, ислам хокукы, пәйгамбәрләр тарихы, гарәп теле белән генә танышып калмый, әхлаки тәрбиядә ала. Элек алган белемнәрен тирәнәйтә. Мне в лагере очень... Лагерьда миңа бик ошады. Без Ак мәчеткә йөрибез, анда төрле мәйданчыкларда уйныйбыз һәм янә монда үзәк мәчеткә кайтабыз. Үзәк мәйданда инде самокатларда йөрергә яратабыз. Укудан буш вакытта мөхтәсибәт вәкилләре һәм мәчет хезмәткәрләре балалар һәм яшүсмерләр өчен төрле мастер-класслар, иҗади конкурслар оештыра. Мәчеттә июльнең 1 яртысында малайлар ял иткән, хәзер мәктәп яшендәге кызлар ял итә. Аллаһның рәхмәте белән һәрбер каникул вакытында без балаларыбызны җыябыз. Ул да булса сәламәтләндерү үзәге дип атала. Баштан менә безнең 2 атна малайлар булдылар. Хәзер менә 2 атна кызларыбызны катнаштырабыз. Алар белән бергәләшеп дәрес алабыз, уйныйбыз, шәйләр ишәбез. Аллаһның рәхмәте белән менә әдәп дигән әйберне, әхлак дигән әйберне күтәрергә, балаларыбызны тәрбияләп калырга тиешбез. Мондый күңелле һәм белем бирү каникулларын мәчеттә көзге-кышкы каникулларда да оештырырга ниятлиләр. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кино, рәсем сәнгате, китаплар, юмор һәм джаз. Кара күз сөендерүдән һәм гаҗәпләндерүдән туктамый. Этномодерн фестиваленең соңгы яллары 2 августтан 4-сенә кадәр дәвам итәчәк. Бу көннәрдә шәһәр халкы һәм кунаклары рәсем ясаячак, фильмнар караячак, китаплар укыячак, көләчәк һәм яхшы музыка тыңлый алачак. 2 август көнне Каракүз скверында 500 мольберт урнаштырылачак. 4000 кеше бер юлы үз картиналарын ясый алачак. Бу бер үк вакытта рәсем ясау буенча Каракүз рекорды булачак. Рәсем сәнгате фестиваленә килүчеләрне белем бирү лекцияләре дә көтә. Интеллектуаль чакыруларны яратучыларны Әлмәт картиналар галереясенең мавыктыргыч сәнгать күзләре сөендерәчәк. Эмоциялар. Hiç kimler yüzünde. 29 июльдә Каракүз фильм фестивале ачылды. Кино күрсәтүләр, кинематографистлар белән очрашулар, остаханәләр, лекцияләр, квизлар һәм бүләкләр уйнату 3 августка кадәр дәвам итәчәк. 2 августта Әлмәт иҗтимагый үзәгендә яшүсмерләргә монтажның фильмнарны ничек коткаруы турында сөйләячәкләр. Ә шәһәр пляжында кино квиз кичә узачак. 3 августта кинофестиваль Әлмәт үзәгендә дәвам итәчәк. Алин, ты что, опять турецких сериалов пересмотрела? Закирысуй, поганый Росулиман. Твоя жена в тайне родила ребенка Кемалю. Все, я в кому. А вы с вашим количеством убийств делите мое наследство.
2 һәм 3 августта Әлмәттә юмор фестивале узачак. 1 көнне Казан стендап клубы резидентлары яшьләр үзәгендә чыгыш ясаячак. Концертны Никита Никитин, Матвей Ромашкин бирәчәк. Ә хедлайнер Камил Зульфагаров булачак. Ә Әлмәт үзәгендә Төрки халыклар комедиясе фестивале узачак. Аның төп кунагы танылган стендап комигі Сауле Юсупова. 3 августта шәһәр халкын һәм кунакларын Татнефть кубогына шаяннар һәм тапкырлар фестивалендә катнашучылар көлдертәчәк. Чыгыш шәһәр пляжында узачак. Ну и что хотелось бы сказать в конце? Хотя что тут говорить, тут петь надо! Знаешь, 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 зритель мой дорогой, Волга готова всю победу унести за собой. Мы знаем, ты ведь нам поможешь, смысл очень простой. Ты смейся громче, хлопай громче, громче. Яна Каракүз кысаларында смена җәйге китап фестивале узачак. 3 һәм 4 августта Каракүз скверында китап ярминкәсе, медиа лаборатория, мәдәни менеджмент мәктәбе, сәнгать резиденцияләре, күргәзмәләр булачак. Россия нәшриятлары үз китапларын тәкъдим итә. Балалар өчен мастер-класслар үткәреләчәк. Фестивальнең белем бирү өлеше лекцияләр һәм воркшопларны үз эченә ала. Смена кысаларында махсус проектлар да узачак. Dog Friendly среда, Табылдыклар бюросы, яшүсмерләр лабораториясе һәм башкалар. Китап клубы аерым очрашачак. Ул 3 августта 17 сәгатьтә Әлмәт үзәге янындагы скверда узачак. Каракүз 2024-нең якты ахыры джаз фестивале булачак. Ул 4 августта шәһәр пляжында 15 сәгатьтән 22 сәгатькә кадәр узачак. Тамашачылар өчен төрек җырчысы Эйлюль Эргюль, пианист, продюсер Россиянең халык артисты Дмитрий Маликов, популяр җырлар авторы, төрле дәрәҗәдәге музыкаль премияләр иясе Мод һәм башкалар чыгыш ясаячак. Шулай ук җомга якшәмбе Каракүз эзләре буенча VR-квест узарга мөмкин. За прохождение все участники получают памятные подарки, а лидеры, прошедшие квест быстрее всех, заберут ценные призы. Приложение доступно на сайте Каракуза.ру. Участвуйте. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, булучы Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгінгі чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская сезнең белән саулашабыз. Исән-имин булыгыз.